Исәнмесез, кадерле дуслар, әйдәгез бер-беребезне көчле алкышлар белән каршылыйк әле. Бүген бу залда Рөстәм Яхинның искиткеч, кабатланмас музыкасы яңгыраячак. Һәр халыкның яраткан сөекле уллары була. Рөстәм Яхин татар халкы өчен зур ихтирамга лаеклы шәхес. Күпме генә буыннар алмашынса да Рөстәм Яхин һәр дәвер өчен кабатланмас бөек һәм яраткан моңсар булып кала. Данлыклы композиторыбыз, Габдулла Тукай исемендәге Тайсыр дәүләт премиясе лауреаты, Хезмәт Кызыл байрагы ордены кавалеры, СССРның халык артисты Рөстәм Яхинның иҗаты татар милли классикасы, аның исеме милли тарихның бер матур өлеше. Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня наш концерт посвящен талантливому композитору и великолепному пианисту. 16 августа 2021 года исполнилось 100 лет со дня рождения Рустема Яхина, автора государственного гимна Республики Татарстан, народного артиста СССР, лауреата Государственной премии Республики Татарстан имени Габдуллы Тукая. Творческое наследие Рустема Яхина занимает одно из важнейших мест в татарской культуре и входит в Золотой фонд музыки Республики Татарстан. Рустем Яхин первым среди татарских пианистов, солистов начал заниматься концертно-исполнительской деятельностью. Он много ездил по разным городам России и Татарстана с концертными. Его музыка была одинаково близка и непритязательным слушателям сельского клуба, и искушенной аудитории академического концертного зала. Сегодня для наших любимых зрителей звучит прекрасная музыка Рустема Яхина. Һәм инде беренче булып бу сәхнәгә Казан шәһәре филармониясе солисты Рөстәм Насыйбуллинны чакырабыз. Җырларым, концертмейстер, Бөтенроссия һәм халыкара конкурслар лауреаты Айгөл Зайнуллина. Рустем Насыйбуллин.
И оркестр народных инструментов «Казан Нура», художественный руководитель и дирижер, народный артист Республики Татарстан Расим Ильясов. Күзгі мұң. Яшьлегнең дә мәңге, мәңге, мәңге булырына. Ышанмадык менә, ышандык. Нигә соң синең күзләреңдә Güzler nurlu kergen bu işanlı. Taşın ezip sınlı şeşeklerini Kileçeğin Рустем Насыбуллин. Рустем Яхин родился в 1921 году в Казани. С детства интересовался музыкой. В 3 года начал исполнять на пианино народные песни. В 13 лет поступил в музыкальную школу и за 3 года освоил 7-летнюю программу. Во время Великой Отечественной войны служил стрелком в зенитно-артиллерийской дивизии, а затем пианистом-аккомпаниатором в ансамбле песни и пляски Московского фронта противовоздушной обороны. Мәхмүд Хәсәннең Рөстәм Яхинга багышланган моңыбызның йөзе кашы шигыреннән өзек. Яшьтән үк ана назын тыйды.
Рухын аның жыры жылысын. Сайрады ул яшь сандугач булып, үз халкының тыйып сулышын. Шуннан бирле газиз анасының байрак итеп хәер дугасын, кыю җәеп иҗат кылачын. Моңыбызның йөзек кашы Яхин сөендерә сәнгать дөньясын. Бедрәт аулар, башкара Казан шәһәр филармониясе солисткасы Гөлназ Гафурова. В сопровождении оркестра народных инструментов «Казан-Нуры». Гульназ Гафурова.
Музыка Рустема Яхина была очень популярна уже при жизни талантливого композитора. Об этом свидетельствует хотя бы тот факт, что на 10-м международном конкурсе вокалистов имени Глинки в 1981 году сочинения композитора включили в свои программы более 30 конкурсантов из разных городов нашей страны. Ә хәзер сәхнәдә Татарстанның ат казанган артисты Илгиз Закиев. Син кайда идең? Концертмейстер Айгөл Зайнуллина каршы алыгыз. Seni koydaydım, koylarda yürüdüm. Nişek min seni görmedim miken. Seni turgan yurtunu, senin uğramını. Nişek min bilmedim miken. Seni turgan yurtunu, senin uğramını. Nişekine min bilmedim iken. Dünyalar gizleme zor yollar geçtim. Şakırda mine senin güzellerin, senin ismine mine bilmedim. Seni izledim, seni sağındım. Bugün seni minem karşıma kiledin. Minde bitsini ezledim didin. Minde bitsini sağındım didin. Aylarda yürüdün, seni faydaydın. Mine de bitsine sağındım didin. Aylarda yürüdün, seni faydaydın. Бик зур рәхмәт сезгә. Айгөл Зайнуллина. Илгиз Рахмет. Закиев. Ак җилкәннәр. Ak jilkenler bilen kişir ötem. Hıyalımını köksele dingezek. Seni yaşayan yarlar yarattım iken. Şonağına uyulayım min özüm. Dağ jilleri şeşlerimde uyanay. Bak şarlıklar zata giymemine. Bilesin mi iken nasıldılar? Mini aşkını sina kilgen
Kızlar şeşek ata Tibren geli kebek bedrata O çilkandan okun elim bilen Yanlarına kilem karşı al Bak çilkandan okun elim bilen Yanlarına kilem karşı al Ильгиз Закиев. Рахмат бик зур сезгә. Рөстәм Яхин татар композиторлар арасында беренче фортепиано концертын язган шәхес. Аның иҗатында татар фортепиано музыкасы профессиональ биеклеккә күтәрелә. Ул профессиональ белеме булган беренче татар композиторы, зур талантка ия пианист та була. Хәзер аның фортепиано әсәрләре татар пианистлары репертуарының алтын фондын тәшкил итә. Для вас прозвучит элегия для виолончели и фортепиано. Исполняет лауреат республиканской премии имени Мусы Джалиля Ильяс Камал и лауреат международных конкурсов Айгуль Зайнуллина.
Ильяс Камал и Айгуль Зайнуллина. Музыка Рустема Яхина – это музыка искренности и душевного порыва, своего рода барометр чистоты и благородства. Она легко перешагнула порог третьего тысячелетия. Сәхнәдә Казан шәһәр филармониясы солисты Рафаэль Якупов. Моңлы гармон. Ey garmon garmon yaşlık yoldaşım Sen yüreğimde söyle uyatın Mağlanasam inem koymalı başım Jırlarını belenini yuvattın Mağlanasam inem koymalı başım Jırlarını belenini yuvattın Aylı bu işte yandır yurak Jır terezene ile bağına Bir tane ölmeden işedip duram Garmon uramağam ile şahıra Bir tane ölmeden işedip duram Garmon uramağam ile şahıra Unutmadım ineli ucarını Dağını gügünden Kuzup aldı şuna Olap girmeyma Sügen yarımını Yaşlık yoldaşım garmon Ey garmon Alıp girmeyma Sügen yarımına Yaşlık yoldaşım garmon Ey garmon Yaşlık yoldaşım garmon Ey Рафаэль Якупов һәм Казан нуры халык уен кораллары оркестры. Мең 1959 елда Рөстәм Яхин «Дулкыннар, күңелем өзгәләнгән минутларда» дигән җырлары өчен Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге премиясына лаек була. Ул романслар күп җырчыларның репертуарында лаеклы урын алдылар. Ә хәзер сәхнәдә Алсу Валиуллина. Рәхмәт сиңа. Концертмейстер Айгөл Зайнуллина. Рәхмәт сиңа матур итеп көлгән өчен
яшә гади булган һәр нәрсәне әллә нинди сихри ямгә күмгән өчен әллә нинди сихри ямгә күмгән өчен рәхмәт сиңа төшләремә кергән өчен көтеп алган яңгыр булып килгән өчен күңелемдәге сулып барган гөлләремә яшәр түле яшәү көче биргән өчен яшәр түле яшәү көче биргән өчен Рәхмәт сиңа иң бәхетле көннәр өчен кавыштырган сихри матур төннәр өчен рәхмәтемнең иң олысын мәхәббәтне гомер буе саклап кала белгән өчен гомер буе саклап кала белгән өчен рәхмәтемнең иң олысы мәхәббәтне гомер буе саклап кала белгән өчен гомер буе саклап кала белгән өчен гомер буе саклап кала белгән өчен Алсу Валиуллина, концертмейстер Айгөл Зайнуллина. Музыка Яхина как зеркальное отражение души своего создателя. Она многогранна и неповторима, чем и притягивает, не оставляя равнодушным своего слушателя. Рөстәм Яхинның музыкасы ул аның һәм татар күңеленең чагылышы. Күп кырлы, кабатланмас көйләре бер кемне дә битараф калдыра алмый. Для вас прозвучит сонет Шекспира в исполнении заслуженного артиста Республики Татарстан Николая Коновалова, концертмейстер Айгуль Зайнуллина. Меня неверным другом не зови. Как мог я изменить или измениться? Моя душа, душа моей любви в твоей груди, как мой залог хранится. Ты мой покой, дарованный судьбой. Я уходил и приходил обратно, таким, как был, и приносил с собой живую воду, что смывает пятна. Пускай грехи мои сжигают кровь, но не дошел я до последней грани.
Заслуженный артист Республики Татарстан Николай Коновалов. Рөстәм Яхин, Китмә сандугач. Башкара халыкара конкурслар лауреаты Айгөл Зайнуллина. Айгөл Зайнуллина.
Җир йөзендә җырчы өчен тагын бер бәхет бар. Ул җырларын яратып җырлый торган композитор булу. Композитор Рөстәм Яхин иҗаты Гөлшат Имамиев өчен шундый бәхеткә әйләнде. Күзләрем тик сине эзлиләр. Башкара Татарстанның атказанган артисты Гөлшат Имамиева. Гөлшат Имамиева. Яз чәчәген өзмә минем өчен. Yaşa
Гульшат Имамиева. Творчество Яхина многогранно. Основоположник татарского романса, он создал более 400 романсов и песен на стихи татарских, русских и зарубежных поэтов. Для вас поет заслуженный артист Республики Татарстан Айдар Габдинов в сопровождении оркестра народных инструментов «Казан-Нуры». Kazlar gite жылы yakka Türkümleri bilen gülbirge Kazlar biz yakın dostlar Sağınışıp gildik görüşürge Kazlar havalarda Sızılıp kalaz ender yolları Kazlar gibi güter, tizli güter Unutulmazlık yaşlık yılları Yazgı kükrer, tevgi şaşkın hisler Şu hislerini iske kim alamaz Saf yallar bilen berkitilgen Gençlik kızlığımız yılgalamaz Bazlar havalarda Sızılıp kalaz ender yolları Fazlar gibi güter, tizli büter Unutulmazlık yaşlık yılları Yiğit kazlar kite kandıdaşı Yaban sulap kalat güngeller Kazlar kaydır lakin geri kaytmaz Biz pişirgen matur bu dişler Kazlar havalarda Sızılıp kalaz ender yolları Kazlar gibi güter, tizli büter Unutulmazlık yaşlık yılları Kazlar Sızılıp kalaz ender yolları Kazlar gibi güter, tizli büter Unutulmazlık yaşlık yılları Kazlar gibi güter, tizli büter Unutulmazlık yaşlık yılları
Айдар Габдинов. Оркестр народных инструментов Казан-Нуры. Художественный руководитель Расим Ильясов. Рөстәм Яхин заманча татар музыка мәдәниятен үстерергә омтыла. Аның лирик әсәрләре, вокаль цикллары татар музыкасы өчен яңа сүз була. Еш кына ул Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Сибгат Хаким, Мустафа Ныгман, Әхмәт Ерекей, Нәби Дәүли, Ринат Харис һәм Гөлшат Зайнашева шигырьләренә мөрәҗәгать итә. Мәскәү пианистлар мәктәбенең иң яхшы традицияларын үзләштергән Рөстәм Яхин әсәрләрендә татар фортепиано музыкасы Европа традицияләре дәрәҗәсенә күтәрелә. Үзенең иҗат дәверендә Рөстәм Яхин 400-дән артык музыкаль әсәр иҗат итә. На сцене лауреат Республиканской премии имени Мусы Джалиля, солист Татарской государственной филармонии Ильяс Камал. Рөстәм Яхин, борынгы көй.
Ильяс Камал һәм Казан Нуры оркестры. Халыкның иң зур байлыгы ул тел. Телне саклау халыкның киләчәк буын каршында төп бурычы булып тора. Туган тел бер үк вакытта мәдәният һәм фикерләү йөзе. Телләрнең күп төрлелеге кешелек мирасының олы байлыгы. Телләрне кабул һәм хөрмәт итү тынычлык саклауның ачкычы булып тора. Һәр тел үзенчәлеккә ия. Ул үзе белән бәяләп бетергесез рухи байлыгын, акыл, дан, мәдәниятен, гореф гадәтләрен буыннан буынга тапшырырга тиеш. Говоря о родном языке, хочется отметить, что Рустем Яхин был очень общительным человеком. Он был добр ко всем. Однажды в какой-то неофициальной обстановке, когда речь зашла о Рустеме Яхине, Назип Гаязович Жиганов очень искренне произнес «хороший человек». Без барыбер бергә булырбыз. Башкара Татарстанның атказанган артисты Алинә Шәрифҗанова каршы алыгыз. Мәңге кырказларым озатып торгандай, син моңсу күзеңдә тулганай. Күзләрне күзләмә, айларга карама, моң булып күз нурың тарала. Күзләрне күзләмә, айларга карама, моң булып күз нурың тарала. Назлым син еракта шулга сапсарыла, шул чактан ялгызлашып барма. Моңайма шул кадәр, кайгырма, кирмә, бу тормыш ялкынлы өермә. Арада биек тау жеталмыйм мин сине, күңелләр моңлана, юксына. Тик гомер диңгезле, без бергә кичербез, йомшак җил булып йөзәрбез. Тик гомер диңгезен без бергә кичербез, йомшак җил булып Алинә Шәрифҗанова. Рөстәм Яхин татар романсына нигез салучы. Бу аның иҗат үзенчәлегенең тәшкил итә. Кем беләр кадереңне, күңелемдә яз, оныта алмыйм кебек романсларын бөтен татар халкы белә. Үзенең иҗат гомерендә Рөстәм Яхин 450ләп романс һәм җыр иҗат иткән. Рустем Яхин стал основоположником татарского романса. Память о нем, как о самом романтическом композиторе прошлого столетия, бережно хранится в сердцах людей. Серле күзләр. Башкара Казан шәһәре филармониясе солисты Амир Әхмәдишин.
Gül şeşekler jidem saylap kına Şeşeklerini jidem alsuan Şu şeşekler silap birer sina Yüreğinin suyu yar suan Şu şeşekler silap birer sina Yüreğinin suyu yar suan Әмир Әхмәдишин. Күңелемдә яз. Концертмейстер Айгөл Зайнуллина. Quyosh botadi kish bular Ko'ngil shodlik bilan to'lar Nurlar o'ynaydi tira-yog'inda Amin erkam seni kutam Kuta zorg'ib bitam Gul shashakli boqsha yonimda Gülüge tinglebim gülüşüne Yıldız dimim uldasına Var nerseden bağrım matursin Yakar kurar sine kurar Sine seni mümkün tüger Yaşav kışıma bilesin Gökte yıldızlar pavana Yürek seni gel sağına Kurerişir yürek aşkına Kilip jita kütkan menut Tulgan ayday makura bulan Sil şığasın mine barışıma Kilip jita kütkan menut Tulgan ayday makura bulan Sil şığasın mine barışıma Әмир Әхмәдишин һәм Айгөл Зайнуллина. Рөстәм Яхин турында язучы Гариф Ахунов булай дип язды. Худайдан килгән талант барлык милләт халыкларын бердәй дулкынландыра торган талант. Яхинның гаҗәеп матур музыкасы, җырлары, романслары Татарстанда гына түгел, Рәсәйнең төрле төбәкләрендә дә, чит илләрдә дә яңгырый. Һәм әлбәттә, бүгенге концертыбызда да яңгырый һәм яңгыраячак. В Казани одна из улиц носит имя Рустема Яхина. Напротив Казанской консерватории установлен памятник композитору, а юное поколение музыкантов учится в детской музыкальной школе имени Рустема Яхина. Ышанам, башкаралар Татарстанның ат казанган артисты Алина Шарипҗанова һәм Әмир Әхмәдишин. В сопровождении оркестра народных инструментов «Казан Нуры».
заслуженная артистка Республики Татарстан Алина Шеребжанова и Амир Ахмадишин. Оркестр народных инструментов «Казан-Нуры». Художественный руководитель, народный артист Республики Татарстан Расим Ильясов. Концертмейстер, лауреат всероссийских и международных конкурсов Айгуль Зайнуллина. Музыка любовь рождает, за собой зовет. Пусть в октаве только лишь 7 нот. Мы мелодии сыграли, и душа поет. Сегодня вдохновенье и полет. Рөстәм Яхин иҗаты кабатланмас җырлары, музыкасы халкыбызның күңелендә, йөрәгендә яши. Рөстәм Яхин калдырган мирасны онытмыйк, саклап калыйк, дуслар.